Дружко, коровай крає, дружко, коровай крає. Тепер возьмашки уладною, тепер возьмашки уладною, єренькою нормашки уладною, єренькою нормашки уладною. Ой, дертеєм, давай дертеєм, ой, дертеєм, давай дертеєм. Eydele, eydele, eyle basayı kale, eydele, eydele, eyle basayı kale. 2010 yılını Eski Kazan музей-заповеднигында безнең үтте иң беренче менә шушы тәүге мәртәбә түгәрәк уен, Иске Казан түгәрәк уены дип атадык. Ул әкренләп үсә төште Татар фольклор фестивалендә. Аннан соң ул инде Кремльдә дә үтте, башка шәһәрләрдә Россия белән. Ә инде менә соңгы 2 елда без аны зур масштабка күтәреп, менә шушы дәрәҗәдә үткәрәбез. Районда инде традиция буенча 10 еллап үткәрелә Иске Казан түгәрәк уен фольклор фестивале. Ул кичкенә масштабларда үткәреләдер Иске Казан тыюлыгында, музей-заповедникта. Әмма былтырдан башлап шушындай зур масштаблы булып, ул республика күләменә чыкты. Тагын да куанычлысы киләсе елга без инде бөтен Россия татар фольклор фестивален үткәрәбез менә шушы урында. Бөтен Россиягә һәм инде ул дәүләт тарафыннан да ярдәм булачагында оештырыла менә шул Мәдәният министрлыгы белән бергә.
Всем, чем можем, удивляем. Мы берем все элементы Сабантуя и приглашаем всех фольклорных коллективов со всей республики и со всей России. Вот сегодня более 40 коллективов, они уже приехали. Каждый свою подворье сегодня привезли. Тут у нас татарский быт, русский быт, потом мини-сабантуй. Также домашних животных привезли. Вот, очень, в прошлом году это уже делали. Очень большой интерес у нас народ проявил. Түгәрәк уенда менә безнең авыл җирлекләре үзләренең күрсәтәләр ишек алларын инде. Менә анда сез күрәсез ишәкләрендә, атларында, сыерларында, бызауларында һәм авыл кешесенең тормыш көнкүреше шушында чагыла. Ул безнең килгән кунакларга, яшьләргә бик файдалы, бөтен кеше авылда яшәми. У нас в деревнях еще сохранились народные умельцы, мастера. Вот в Суксинском сельском поселении у нас живет Шамиль Абы, ему уже под 90 лет, и он до сих пор плетет вот такие лапти. Это вот милое дело, он вот возрождение быта, возрождение культуры татарского народа. В каждом подворье мы приготовили столы, вот
первое подворье, там татарская национальная кухня представлена, там и талкашкалева, и гульбанак. Гульбанак это похоже очень на каштале, но форма другая. И рецепты там у каждого мастера есть своя изюминка, да, они хранят и тайну не раскрывают. Да. Каштале даже вот несколько рецептов вот у нас, например, оно вот так, а у других по-другому. В общем, каждый мастер свою тайну хранит и передает только своим детям. Химак, блины – это уже татарские народные кушания, как бы. Мы очень любим, каждое мероприятие у нас без блинов не проходит. И вот сегодня уж в обязательном порядке в подворьях везде печется химак. На поленьях костер разжигаем прямо и сковородку туда ставится, и прям там блины жарятся. Бүтін кіші шаққатып қарилар, тарихи шығанақлар бойынша, бұл Канададағы, Америкадағы индейцлардан кеткен деп білеміз. Яқшы әйбірні тез көріп ала бет, енді татар халқы біз өзімізге аны міне қолданышқа кірттік. Һәм имен бүкені алына, аны біраз ғана арқылы бойлы ұшлай нелер ясалады енді. Рожек белән кабызып, ут кабызып җибәрелә, һәм менә готовый газ плитәсе, безнең газсыз гына газ плитәсе килеп чыга. Түгәрәк уен татар фольклоры бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәм. Халык иҗаты, аның җавһәрләре безгә ана сөте белән сеңгән. Халкыбызның гасырлар буена җыелган тәҗрибәсе, моңы, гореф-гадәтләре нәкъ менә бу фестивальдә ачык чагыла да инде. Кадерле бик тавыллар, хөрмәтле кунаклар, дуслар, рухи хәзинәбезне барлап, күңелләрне җыр-моң белән куандырып, мәйдан гырлыгы булган батырларыбызга көч биреп, рәхәтләнеп ял итик әле бүген. Бәйрәм белән сезне барыгызны да, кадерле дуслар. Бүгенге искиткеч матур бәйрәм белән республикабызның президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов һәм хөкүмәт исеменнән ихлас тәбрик итәм. Исәнлек, саулык, бәхет, шатлык телим һәр барчагызга да. Гаиләләргә, балаларга, олыларга мин исәнлек, саулык телим һәм республикабызда көннәребез тыныч булып, илне көнне куандырып, муллыкта яшасын. Рәхмәт бәйрәм белән. Bas bas üzerine, küsmesin üzerine, bas bas.
Җанашым халык фольклор ансамбле. Азнакайдан без. Безнең 2006 елны оешкан бу ансамбльнең гомере бик озын булды. Без инде койларда гына чыгыш ясамадык, нинди генә бәйгеләрдә, конкурсларда булмадык. Төрле менә үзебезнең Россиянең төрле шәһәрләрендә, Татарстаныбызның бөтен җирендә чыгыш ясап, үзебезнең халкыбызның мәхәббәтен яулаган менә шундый матур коллектив без. Biz indi үзебезнең коллектив белән бик горурланабыз, чөнки янда безнең төрле хезмәт кешеләре бар. Мәдәният хезмәткәрләре, укытучылар. Biz бик рәхәтләнеп йөрибез. Инде нинди генә шәһәрләрдә булмадык. Венгриядә чыгыш ясадык, Төркиядә чыгыш ясадык. Һәм инде иң беренче тапкыр Сыктывкарда узган Заваленка фестивалендә чыгыш ясап, шунда беренчелекне яулап кайтып, безгә менә ниндидер шундый канатлар үсте. Bayanın tortu, Atlas'tan yanda sızdıra, Feyruzesi jırlata, İğnekleri şehre, Veremeşten kıymaktan, Arpadan bulaydan, işler gider umaydan. Berkaya Kıslıddin, Şerefettin Şeyhüddin, Berkaya Kıslıddin, Şerefettin Şeyhüddin, Birike Bisani Banu Solu Şerife, Birike Bisani Banu Solu Şerife, Oktır gece yıllarla, Tuttur gece yılları, Kulakları büyük durak, koya hazayınları, Kulumdağı yüzüğümün isimleri yürüyle, Sikrip bilende kekri oya buraya. Bizning Biktau rayonida danlari yiroqlarga taralgan Dipiyaz, Zurbitaman, Eldirmish, Mulma, Memdel, Yamashirma avullari bor. Mana har birigizda eshitgani bordir, Tufan Mingullinning Eldirmishdan Elmandar spektaklin. Ul Eldirmishdan Elmandar bobay turunda dirma ansini endi bilib o'tirmaymiz. Tufan abi o'zigina bilgandir. Lekin mana bizning har мероприятиеda shu Elmandarni gavdalantirgan giroylarni olib chiqamiz. Mana bizning Elmandar Og'ash Ishkarta big pozitiv giroy. Oynana qo'lib ayradın, sayrasandan ayradın, alayla ekile. Kelin, tamnima? Rahmat kelin. Amin. Матур фестиваль, Жейнин бик матур көнендә рәхмәт шуш Татарстаныбызның хуҗаларына нинди матур бәйрәм оештырганнар. Картырак җырларны табасы иде.
Шуларны уйлыйсыйды иде. Халыкка шуларны тапшырасыйды. Әби бабаларыбыздан калган. Вот, әби бабалардан калган җырларны табып, без олы кешеләргә аларны тапшырасыйды. Мы с удовольствием приехали на сегодняшний фестиваль Тугарак-Уен. Мы любим участвовать в таких конкурсах. В прошлом году тоже участвовали. И в прошлом году участвовали. Также мы посещаем сабантуи в разных областях. В прошлом году мы были в Екатеринбурге, до этого в Орске были и в других регионах. Давай, с номера 3-4 нам нужно. Ходите, танцуйте. Нам все надо. 2-3 номера. А я потом просится. Баянист куда-то у нас ушел. Водка пить надо пошел. Hayır,